Әсәкәй районында, Балишина Зәйтүн апа, Оренбургка Сырыкташ районында Тазиддинова Розалия, Сакмар район Татар Каргалысы авылы Габдракипова Рәйфә апа. Әйе, бәйгегә үз эшләрен иң актив бүлекчәләр тәкъдим итте. Жюри әгъзалары да тәҗрибәле кул осталары. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре һәм Хөсәйн Ямашев китапханә хезмәткәре Василия апа Шарафутдинова һәм дә инде безнең татар милли киемнәр остасы һәм дә инде колфак шигүче остасы безнең Гөлүзә апа Мушарапова. Бүгенге югары технологиялар заманында кул эшләре нинди дәрәҗәдә кирәк икән дигән сорауды туарга мөмкин. Бу сәнгать дип әйтәм инде, югары сәнгать шигү эшләре ул безнең өлкәбездә тик төньяк районнарында гына таралган. Анда Матвеевка, Пономаревка районы һәм инде Әсәкәй районы. Кызыл башлы сергеләр белән элек-электән татар халкы дон тоткан. Бик мәшәкатьле эш. Чөнки рәссам нақышны тукымага төшерергә тиеш. Шигүчеләр төсләрне ничек тәңгәл китерергә кирәклеген бигрәк тә яхшы белә. Башта бер төс, аннары икенче төс шигелә. Ничә төс бар, һәр кайсын аерым шигәргә кирәк. Бу сергеләр сабан туйларда, туйда бирелә торган иң зур бүләк саналган. Менә бу силге Әсәкәй районында эшләнгән, аның һөнәрчесе Әлфия Дәүләтҗанова шигүнең үрнәге 1901 елга барып тоташкан. Аларның клубының музеенда сакланган, бик бай, бик матур итеп эшләнгән. Бу тоташ шигү дип атала инде, тоташлап шигелгән. Үзем тегәм, үзем чигәм, үзем киям дип әйтергә булыр иде. Гөлүзә Мушарапованың мавыгуы турында. Жюри әгъзасы үзе дә күп кызыл башлы сөлгеләр авторы. Оста әлеге шигү эшләрен безгә күрсәтер өчен генә алып килде. Шигү ысулы бер, рәсемнәре төрле. Мин монда зәңгәр, ак, кызыл, сары төсләрне кулландым. Тамбурлы шигү өлгесе. Монда ике контраст төс алынды. Ак җирлектә мәсәлән кызыл төс һәм кызыл җирлектә ак төс белән. Үземчә инде шулай оригинал булыр дип уйладым инде һәм ул шулай килеп чыкты да. Һәр чыгышның үз мәгънәсе бар. Нәкышләрнең һәр кайсы мәгънәле. Авторның әйтүе буенча, менә бу үләннәр мәтрүшкә чәчкәләре икән. Ә янында аның безнең кырларда үскән кылган чәчкәләре. Ә менә булары инде Сарыкташ таулары. Һәм безнең киңлекләрдә үскән башаклар. Шия ниләре төшкән. Безнең Оренбур өлкәсе шиягә бик бай. Оренбур өлкәсендә күп шия үсә. Һәм дә менә икенче рәсемдә монда чәчәкләр. Рәйфә ханым ул үзе ак калпак җитәкчесе дә. Шуңа күрә менә бик тырышып эшләгәннәр. Нәтиҗә ясалды, урыннар билгеле. Менә бу силгегә без 3нче урынны бирдек. Бу эшне башкардылар Каргалы авылыннан, Татар Каргалысы авылыннан, ирле-хатынлы Абдракиповлар гаиләсе. Автор менә шулай иттереп, матур иттереп безгә язып җибәргән әлеге эше турында. Шуңа күрә без бу эшкә 2нче урынны бирдек. Әлфия Дәүләтҗановага 1нче урынны бирдек. Чөнки аның менә шуннан да менә башка силгеләр арасында аның эше югары дәрәҗә икәнен күренеп тора. Оренбур өлкәсенең ак калпак оешма җитәкчесе Альбина Абсалямова үз чиратында катнашучыларга бүләкләр дә әзерләгән. Ә җиңүчеләрнең шигелгән сөлгеләрен Казанда үтәчәк күргәзмәдә күрергә мөмкин булыр. Оренбурдан Фируза Абсалямова, татарлар.